Әссәламегаләйкем, мөхтәрәм милләттәшләребез, сез Яңа Асыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме төрле төбәкләрдә гомер итүче татарлар турында бик кызыклы һәм мавыктыргыч видеоязмалар әзерләде. Без халкыбыз өчен хезмәт итәбез. Ә хәзер хәбәрчеләребез әзерләгән язмалар хакында кыскача. Чиләбе өлкәсендә урнашкан Бәгрәк Тамак авылында Советлар Союзы каһарманы бөек татар шагыйре Муса Җәлилгә бюст ачылды. Бүген бәйрәм бездә. Авылым Бәгәрәк Тамагында куелды һәйкәл бакырдан татар улы Муса Җәлил батырга. СССРның халык артисты Габдулла Шамуковның тууына 115 ел тулу уңаеннан Ульяновск өлкәсе татарлары бөек шәхескә багышлап чаралар уздыра. Абдулла Шамуков артист кына да түгел иде. Ул Кремлебездәге Сөембикә манарасының татарлар салдырганын исбатлаган шәхес ул. Әлмәт татар дәүләт драма театры үзенең 80 еллык юбилеен зур тантана белән билгеләп үтте. Әлмәт театры ул 1944 елда сугыш чорында башланып, аны фидакарьләр барлыкка китергән. Ул фидакарь театр диде дияр идем мин. Казахстан Республикасының атказанган эшлеклесе һәм Татарстанның халык рәссамы Камил Муллашевның Астана шәһәрендә шәхси күргәзмәсе ачылды. Ул үзе Русияне, Татарстанны, Казахстанны һәм дә Кытай Республикасыны берләштергән бер кешедер. Үткән белмәгән халыкның киләчәге юк дип язган бөек галимебез Шиһабетдин Мәрҗани. Тарихи хәтерне саклау киләчәк буыннар алдындагы бурычыбыз. Чиләбе өлкәсендә урнашкан Бәгрәк Тамак авылында Советлар Союзы каһарманы, бөек татар шагыйре Муса Җәлилгә бюст ачылды. Зур вакыйга урынында безнең төшерү төркеме дә эшләде. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Безнең үз Бәгрәк авылында барлыгысы 3200 кеше яши. Юллардан әйбәт, газ монда 100% газифицированный. Хәзер авыл күтәрелә, Татарстан белән, Конгресс белән бергә эшләйбез, эшне апарабыз. Мәктәпләр бөтен алга баралар. Үз Бәгәрәк урыны бик тарихлы урыны. Монда килгән халкыбыз үз вакытында 14 мәчет булган. Безнең халкыбыз шунда яшәгән, иман белән, дин белән, үз телләрен, үз милләтен саклап, хәзерге көнебездә дә яшәйбез. Алла Тәгалә бәрәкәтләрен насип әйләсен. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, килгән кунаклар, шушы бик матур гүзәл авылда яшәүчеләр, ихлас күңелдән шушы матур җомга көннәрендә шушында очрашуга бик шатбыз. Муса Җәлил бюсты Бәгәрәк Тамак урта гомуми белем бирү мәктәбе янындагы скверда урнаштырылган. Моның мөһимлеген күпләр ассызыклады. Чиләбе өлкәсе хөкүмәте рәисе урынбасары Маргарита Павлова бу вакыйга батырлык, ватаныңа мәхәббәт символы диде. К родине. Муса Джалиль – вдохновитель и гордость татарского народа. Мне кажется, очень важно, что вот этот бюст установлен здесь, на территории школы. Чөнки безнең балаларыбыз менә шушы бюст яныннан үткән вакытта Муса Җәлилне искә алып, аның батырлыгын искә алып, аның шигырьләрен укысалары киләчәк. Һәм безнең балаларыбызга бу бик тә мөһим, бик тә кирәк. Хорошее дело делаем. Патриотизм, воспитание патриотизма – это самое главное. Канәгатьбез, горурланабыз. Менә урыны килешкән. Бик рәхмәт бик зур сезгә. Шатбыз, шатбыз, шундай бәйрәм оештыручы халыкка бик шатбыз. У меня дедушка на войне погиб, и поэтому для меня это очень важное событие. Җырларым сез шытып йөрәгемдә. Безнең Тукаебыз бар, безнең Җәлилебез бар. Шуңа һәр вакыт без куанып, Шуңа горур булып яшибез. Безнең хыялыбызда Турийский шәһәрендә дә Муса Җәлилнең һәйкәлен куярга. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Бәгәрәк Тамак авылы, Чиләбе өлкәсе. Башка темаларга юлыбыз Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең Дубай шәһәренә булыр хәзер. Биредә татар телендә белем бирүче шәхси мәктәп ачылды. Шәхси уку йортының төп җитәкчеләре әлеге проектның авторлары һәм әйдәп баручылары Динар һәм Альбина Насыровлар гаиләсе. Шулай ук әлеге уку йорты кысаларында татар теле һәм мәдәнияте үзәге дә булдырылды. Биредә балалар татар телен, әдәбиятын, мәдәниятен һәм тарихын өйрәнә алачак. Уздырырга тырышабыз очрашулар, кичәләр. Ә инде балаларыбызга, сабыйларыбызга килгәндә, аларга татар теленә кызыксыну уятыр өчен безгә алдынгы мәгариф проекты, акыллы уеннар ярдәмгә килә. Сез алар белән инде таныш. Ачылыш тантанасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данил Шакиров һәм шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы әгъзасы Фахретдин Канюкаев та катнашты. Тагын бер айдан СССРның, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, язучы, тәрҗемәче һәм педагог Габдулла Шамуковның тууына 115 ел була. Шул уңайдан аның якташлары Ульяновск өлкәсе татарлары бөек шәхескә багышлап байтак кына чаралар уздыралар. Аның чираттагысы артистның туган ягы Чардаклы районында үтте. Габдулла аганың авылдашлары, туганнары һәм Казаннан Галиәскәр Камал исемендәге театр артистлары катнашында узган тантанадан безнең хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. Сембер Ульяновск татарлары туган як тарихына, үз төбәкләреннән чыккан шәхесләргә игътибарлы. Татар авыллары турында китаплар чыга, татар мәдәният үзәгендә музей эшләп тора. Музейдагы экспонатлар арасында 4 республиканың, СССРның, РСФСРның, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты исеменә лаек булган бердән-бер татар артисты Габдулла Шамуковка багышланган экспозиция дә бар. Анда аның шәхси әйберләре, кул тамгасы, ягъни автографы белән китаплары, тавышы язылган грампластинкалар, узган гасырның 60-70 елларында уйналган спектакльләрнең программалары, фоторәсемнәр куелган. Өлкәнең татар автономиясе 5 ел элек Габдулла ага Шамуковка багышлап, үзе һәм үзе турында дигән саллы гына китап та бастырып чыгарды. Аның анда үз әсәрләре белән бергә танылган артистларның аның хакындагы истәлекләре дә урын алган. Бүген данлыклы артистның тормыш юлын өйрәнү, аның туганнарын эзләп табу буенча да зур эш алып барыла. Чардаклы китапханәләр челтәре директоры Венера ханым туганнарын табып, шәҗәрәсендә эшли башлаган. Я нашла племянницу двоюродную. Мин аның байтак туганнарын таптым. Яңа китап язар өчен дә бик күп материал тупланды. Эш барышында мин аның оныкларын, аларның балаларын эзләп таптым. Уфадагы туганнары да табылды. Шумуковлар гаиләсе турында Габдулла аганың килене Динә Гарәф кызы күп мәгълүмат бирде. Венера бүгенге чарага дип күп кенә язмалар туплап кечкенә генә китапчык та чыгарган. Анда артистның ике улы һәм бүген Германиядә яшәүче кызы турында шактый гына кызыклы истәлекләр кергән. Истәлекләр дигәннән, алар бүгенге чарада бик күп сөйләнде. Абдулла абый белән 4 спектакльдә уйнарга насыйп булды. Бик тә кызык кеше иде ул. Шулкадәр сөйкемле, шулкадәр ягымлы, ниндидер менә йомры гәүдәле, җылы күңелле кеше иде. Тавышы шундый йомшак иде аның. Аның белән аралашу үзе зур бәхет иде. Абдулла Шамуков ул артист кына да түгел иде. Ул тәрҗемәче генә дә түгел иде. Ул мәсьәләләр язучы гына да түгел иде. Әле ул галим иде. Кремлебездәге Сөембикә манарасының татарлар салдырганын исбатлаган шәхес ул. Габдулла Шамуков укыган Татар Кылмаеры авылы мәктәбендә узучы бүгенге тантанага аның туганнары да чакырулы. Әни әйтә, ул Габдулла абый 12 яшендә 10 бәрәңге белән чыгып киткән авылдан. Бер аның әнисе, үги әниләр булганнар, анда ашарларына булмаган нәрсәдә. Шулай китеп, чыгып китеп, менә шундый зур кеше булып, үзен-үзе, үзен-үзе ничектер, ничек русча әйтәләр, обеспечивать итеп инде дә бер тугансыз, бер кеме дә булмыйча, ул менә шулай яшәгән. Габдулла Шамуков 30 еллар азагында Татар Кылмаеры авылында театр коллективы да оештыра. Әлеге коллективка шушы авыл кызы Фирүзә Хәсиятуллина да йөри. Аның сәләтен күреп, озак еллар узгач, Габдулла аны Казанга театрда эшләргә дә чакыра. Фирүзә театр белән Мәскәүгә гастрольгә баргач, Муса Җәлил белән таныша. Ике арада мәхәббәт уты кабына. Мәхәббәтнең нәтиҗәсе Альберт Залилов. Менә бу инде. Альберт Залилов менә бу Муса Җәлилнең малай улы. улы. Ул инде ошаган Муса Җәлилгә күренеп тора. Авылга кайтып йөргәннәр алар, потому что ни Фирүзә Хасиятуллинаның әтиләре, әниләре безнең бу авылныкы. Гомумән, Сембер төбәгенең зур тарихлы Татар Колмаеры авылы татар дөньясына шактый гына танылган шәхесләрне биргән. Авыл мәктәбендәге музейда аларның барысы хакында да бай материал тупланган. Чердаклы районында безнең илебез, зур Россия, Советский Союз өчен иң дә ылык шәхесләр биргән район. Ул районның атаклы Кылмаюр авылы, аның мәктәбе, анда безнең Габдулла абый Шамуков үзенең яшь елларында укыган һәм эшләгән. Габдулла Шамуков туган якларына еш булмаса да кайткалап йөргән. Һәр кеше сыман аеруча олыгая төшкәч кайта торган була ул. Габдулла Рухулович, когда приезжал в деревню, говорил, что Габдулла ага туган якларына кайткач, миңа роза чәчәге исеннән бигрәк тә әрем, кычыткан исе якынрак дия торган була. Ул туган авылын, якташларын бик яраткан. Бүген Татарстан театрларында эшләүче бик күп мәртәбәле артистларның Габдулла Шамуков укытучысы да була. Менә әле бүгенгедәй шушы Казан театр училищесының 19 аудиториясендә Абдулла абыйның шушылай итеп скамейкасына шулай кулын куеп безгә борылып, әйбәт, минем хәзер шәкертләремне карыйсыз инде дип, матур итеп кеткелдәп көлгәннәре бүген дә күз алдымда тора. Артист, тәрҗемәче, язучы һәм педагог Габдулла Шамуковның 115 еллыгына багышланган кичәдә җылы истәлекләр белән бергә аның мәсәлләрен, шигырьләрен укыдылар. Ул тәрҗемә иткән әсәрләр дә яңгырады. Авылдашлары аны белә, халык аны хәтерендә саклый. Мин шул хәтле рәхмәтлемен шушы як җирле халыкка, үзләренең шәхесләрен онытмыйча, шушылай матур иттереп искә алуларына. Бу бит инде безнең тамырларыбызның онытылмаячагын аңлата. Дөрестән дә танылган артистның исемен мәңгеләштерү, аның иҗат һәм тормыш юлын яшь буынга җиткерү өчен татар җәмәгатьчелеге эзлекле эш алып бара. Мәктәпләрдә һәм китапханәләрдә аңа багышлап чаралар уза, күргәзмәләр ачыла, китаплар чыга. Димәк, 4 республиканың халык артисты исеме халык күңелендә саклана әле. Ульяновска Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Тапшыруыбызның икенче өлешендә Әлмәт татар дәүләт драма театры үзенең 80 еллык юбилеен зур тантана белән билгеләп үтте. Әлмәт театры ул 1944 елда сугыш чорында башланып, аны фидакарьләр барлыкка китергән. Ул фидакарь театр дир идем мин. Казахстан Республикасының атказанган эшлеклесе һәм Татарстанның халык рәссамы Камил Муллашевның Астана шәһәрендә шәхси күргәзмәсе ачылды. Ул үзе Русияне, Татарстанны, Казахстанны һәм дә Кытай Республикасыны берләштергән бер кешедер. Татар театрсыз яши алмый дисәк тә дөрес булыр. Бу чыннан да шулай. Олпат шәхесләребез башлап җибәргән традицияләр бүген дә дәвам итә. Әлмәт татар дәүләт драма театрына 80 ел. Биредә профессиональ театр ачу идеясын гомумиләштерүче район советы башкарма комитеты утырышында мондый театр нәкъ менә Әлмәттә кирәклеген исбатлаучы Әсфан Галиев та була. Илебез өчен гаять авыр Бөек Ватан сугышы барганда 1944 елның 3 февралендә театры булдыру турында карар чыга. Артистлар сәхнәләштергән иң беренче пьеса фронтовик язучы Риза Ишмуратның Кайту драмасы. Узган елларда Әлмәт татар дәүләт драма театры үзенең 80 еллык юбилеен зур тантана белән билгеләп үтте. Чарадан Эльвира Хөснетдинова видео язмасы. Барыгызны да бәйрәм белән. Ә бәйрәм икенче катта дәвам итә. Калдыра күрмәгез. Безнең театр бик матур, бик әйбәт. Шундый матур постановкалар куялар. Постоянно йөрим, постоянно. Әллә кайчан алдым билет специально на юбилей. Бөтен премьераларны карыйм. Чәчәк алып килдем, Луиза Солтановага бүләк итәсем килә. Ул минем иң яраткан актрисам. Шундый күңелле, шундый рәхәт. Яшьлекнең матурлыгына субханалла дип карап торабыз, яшьләрнең матурлыгына. Театрда эшләүчеләргә уңышлар телибез. Чистыңгырау тагы кына, атларда чабып кына. Әлмәттә колхоз-совхоз театры барлыкка килү иң беренче чиратта төбәктә нефть чыга башлауга бәйле. Аның юлы җиңел булмый. Бу аңлашыла да, театр заманга аваздаш, чорның рухын күрсәтеп бирә. Сиңа кадәр бу җырны әллә кайчан җырлаганнар инде. Юбилей чарасында Риза Ишморатның «Кайту» әсәреннән өзек тә күрсәтелде. Нәкъ менә фронтовик язучының әлеге пьесасы театрда сәхнәләштерелгән иң беренче әсәр була. 1944 ел артистлар аны Әлмәттә уйнаганнан соң авылдан авылга чыгып китәләр. Сәхнә киемнәре, җиһазларны күтәреп унар чакрым һәм аннан да ераграк араны җәяү йөриләр. Әнә шундый сәнгатьне, театрны сөюче фидакарьләрдән башлана театр тарихы. Хәзер Әлмәт театрында 44 артист эшли. Ниндидер газетада игълан чыкты. Әлмәт театрына артистлар җыялар. Менә шушы игълан буенча мин 87 елны Әлмәт театрына килеп урнаштым. Менә берничә елдан соң инде менә шушы гаҗәеп матур чын театрга күчү бәхетенә ирештек. 2011 елда без яшьләр, яшьләр төркеме Әлмәт театрына килдек. Ни өчен дигәндә, чөнки Әлмәт театры яшьләргә чыннан да сусаган иде. Ул вакытта Әлмәт театрында яшь егетләрне, кызларны, урта буын артистлар уйный иде. Килү белән безгә рольләр тапшыра башладылар. Бүгенге көнгә кадәр, Аллага шөкер, премьера саен яңа рольләр тудырып, менә шундый дус, бердәм, зур гаилә булып яшибез. Юбилей тамашасы спектакльләрдән өзекләр һәм истәлекләр белән үрелеп барды. Сәхнәгә театрны котларга чыккан Әлмәт шәһәре һәм районы башлыгы Тимур Нагуманов бер кызыклы фактны китерде. Әлмәт театрына 80 булса, Әлмәт шәһәренә бу көннәрдә 71 ел. Димәк, кала үз статусын алганчы биредә инде театр булган. Әлмәт театрының уңышы аның тик тормас динамикада булуында. Ул һәрвакыт экспериментлар ясый, лабораторный эшләр белән шөгыльләнә, яңа төрле материаллар белән эшли, курыкмый. Миңа калса, Татарстанда курыкмыйча материалга алынучы ул театр Әлмәт театры. Менә бүгенге көндә Әлмәт театры ул әлбәттә үсештә, ул эзләнү юлында һәм шул ук вакытта репертуарлардан да алар үзенең классик әсәрләрен дә читкә куймыйлар. Менә бу ике канат белән бергә үсү, әлбәттә, ул театрны үстерә, зурайта һәм матур итеп күрсәтә. Театрда төрле чорда күп режиссер эшләгән. Гомумән, Әлмәт театры төрле режиссерлар белән эшләп карарга тырыша, яңа тәҗрибәләргә омтыла. Иҗат тормышын нәкъ менә биредән башлап җибәргәннәре дә шактый. Быел Әлмәт театрына баш режиссер булып Казанда туып, Маҗарстанда, ягъни Венгриядә формалашкан татар режиссеры Сәрдәр Тахировский билгеләнде. Какие-то сложности, но эти Күпмедер дәрәҗәдә авырлыклар булды, әлбәттә. Шулай да тиз кереп киттем. Мин бит монда яшәдем, укыдым, әбиемнән татар телен ишетеп үстем. Әлмәт театрында төрле мәдәниятләр арасында күпер төзүне үземнең бурычым дип саныйм. Бу глобаль дөньяда барыбызны да берләштерә торган якларны табу мөһим. Юбилей сезонын 19 сентябрьдә Мансур Гыйләҗев әсәре буенча куелган Нечкәбил комедиясенең премьерасы белән ачканнар иде. Бу сезонда 6 премьера һәм 2 яңа проект көтелә. Безнең бит инде арт-пространствода хәзер чәршәмбе көннәрендә спектакльләр бара, ул безнең яңа проектларыбыз. Менә хәзер әзерлибез яңа баш режиссерыбыз Сәрдәр Тагировский белән иммерсив спектакль. Ул шулай ук тарихыбызга багышлана. Менә шушы театр бинасының тарихын 20 локациядә бирәчәкбез без тамашачыга. Менә шуны әзерлибез 1 декабрьдә премьера. Аннары соң безнең Ркаил Зайдулланың Хан һәм шагыйрь әсәре буенча премьера, ул декабрьдә булачак. Аннан балалар спектакле премьерасы. Аннан киләчәк күптән көтелгән Илгиз Зәйниев үзенең Җиләкле җәй комедиясе белән һәм башкалар, һәм башкалар. Әлмәт дәүләт театры 80 ел эчендә сәнгать дөньясында үз урынын тапты. Ил күләмендә оештырылган чараларда, фестиваль-конкурсларда җиңүләр яулыйлар. Әйтик, кече шәһәр театрлары фестивалендә генә дә 5 мәртәбә гран-при алдылар. Ә иң мөһиме, театр тамашачы күңеленә юл тапты. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Әлмәт шәһәре, Татарстан Республикасы. Вакыт көзгесе дигән исем белән Казахстан Республикасының атказанган эшлеклесе һәм Татарстанның халык рәссамы Камил Муллашевның Астана шәһәрендә шәхси күргәзмәсе ачылды. Камил Вәлиәхмәт улы Казахстанда һәм чит илләрдә танылган рәссам. Ул үз иҗатында җитди бурычлар куя торган иң эре осталарның берсе. Аның эшләре кеше кыйммәтләре, тормыш һәм рухилык белән бәйле. Быел рәссам үзенең 80 еллыгын билгеләп үтә. Шуңа күрә әлеге күргәзмә аның бөтен иҗатын һәм тормыш юлын чагылдыра. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Бу көннәрдә Казахстан башкаласы Астанада танылган кеше, заманның бөек рәссамы Камил Вәлиәхмәт улы Муллашевны лаеклы хөрмәтлиләр. Ул ике бөек казах һәм татар халыкларының байлыгы булып тора. Камил Муллашев бөтен татар халкыбыз, бөтен дөнья өчен бик уникаль шәхес, уникаль рәссам. Чөнки аны Русиядә, Татарстанда бик хөрмәт итәләр. Казахстанда да аны Казахстан рәссамы итеп кабул итәләр. Һәм дә бу кешене Кытай Республикасында бик хөрмәт итәләр. Чөнки Кытай эчендә ул якын кеше, аның ата-бабалары Кытай татарлары булган. Чын жүректен бүгінгі мерейтойыңызбен құттықтауға рұқсат етіңіз. Рәссамның быелгы Вакыт көзгесе исемен йөрткән күргәзмәсен ачылу тантанасында юбилярга сәламләү сүзе белән Казахстан Республикасы мәдәният һәм мәгълүмат министры урынбасары, шулай ук дәүләт һәм җәмәгать эшлеклеләре, иҗат интеллигенциясе вәкилләре чыгыш ясады. Камил Муллашев ағамыздың 80 жылдық мерейтойы құтты болсын. Осы ағамыздың әлде де осы творческий жұмыстары алға баса берсін деп табыс тілейміз. Рәссамның 80 еллыгына багышланган бу зур күргәзмәне ачу тантанасына килүчеләр ул ясаган рәсемнәр каршына басып, озак-озак китеп карап, уйланып торалар. Бүген без килдек Камил абзыйның карарга сүрәтләрен. Шундый прям матур сүрәтләр. Мин горурланам Камил абый белән, шул кадәр үнәрле кеше, шул хәтләр бәхетле кеше. Күп кешеләр килеп сүрәтләрен карап жаталар. Исәнлек, саулык, озын гомер телим Камил абзыйга. Камил Муллашевның картиналарында танылган тарихи шәхесләр, казах далаларының киңлеге һәм матурлыгы, җирле халкының көнкүреше һәм шулай ук хатын-кызларының нәфис образлары белән танышырга мөмкин. Бу рәсемнәр шул совет кезендә язылган 70-80 еллардагы рәсемдән тартып хәзерге 2024 елга чейин куелган рәсемнәрем бар. Монда һәр төрле мәгънәле, һәр төрле стильдә, һәр төрле направлениедә язылган картиналар. Аннан соң башлана шул совет вакытындагы рәсемнәр, казах даласына, казах дөньясына аталган рәсемнәрем монда куелган. Алар уже Казахстанда билгеле, ул Мәскәүдә дә үз вакытында куелган. Академия художник ул очень жизненный, правдивый реализм дип минем иң соңгы эшләгән эшләрем. Ул эшләрдә мин хәзерге дәвергә, шул җитди дәвергә, бер ердә пожар, бер ердә җир тибрәнеш, ниләр, вакыйгалар ахбарат бирә, шул ахбарат хәзерге дөньяның булачагын уйлаштырырга эшләгән эшләрем. Рәссам үзе билгеләп үткәнчә, әлеге күргәзмәдә татар дөньясына багышланган картиналар иң мөһим урынны алып торалар һәм аларның түрендә бөек татар язучысы Габдулла Тукай портреты. 5 ел буе эшләнгән Тукай образын хәзер вот ушында күргәзмәдә ул зур картина, ул Тукайның бөтен эчке уен сезен белдерешкә тырыштым. Бүген бу инде Камил Муллашевның Астанадагы 35-нче шәхси күргәзмәсе һәм аның сүзләренчә соңгысы. Чөнки күргәзмәләрне оештыру күп көч ала, ди рәссам. Әмма шул ук вакытта ул рәсем ясауны дәвам итәргә планлаштыра. У него есть мечты. Әтиемнең бер хыялы бар, зур галерея төзү. Аның бу хыялы тормышка ашсын иде. Иҗатына мөмкин кадәр күбрәк кеше бәя бирүен телим. Барсы да барып чыксын. Киләчәктә дә Камил Вәлиәхмәт улына иҗатын дәвам итүен һәм Казахстан байлыгын яңа сәнгать һәм рәсем сәнгате әсәрләре белән тулыландыруын телибез. Әдилә Төхбәтова, Баржан Кожаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Ана телебезне саклап, тарихыбызны барлап, милләтебезгә тугры булып яшик. Уйларыбыз изге, башкарган эшләребез уң булсын. Сау булыгыз.